Гыйнвар айы татар мәдәнияте һәм иҗтимагый фикер тарихында тиңдәшсез галим, фикер һәм акыл иясе Шиһабетдин Мәрҗани туу белән дә истәлекле. Мәшһүр шәхесне искә алу, аның фикерләрен киң җәмәгатьчелеккә таныту чараларыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Мәгарифкә әүвәл башлап адым салган милләт өчен бәһә җитмәс кыйбат хәзрәт дип Шиһабетдин Мәрҗанигә бирелгән Габдулла Тукай бәясеннән дә төгәле әлегә юк шикелле. Казанның Яңа Бистә зиратында Мәрҗанине искә алып, дога кылу мәрәсемендә дә шул хакта искәртелде. Татар милли дини фәлсәфи мирасын байытуга керткән өлешен барлау өчен Мәрҗани турында сөйләшү түгәрәк өстәл янында дәвам итте. Шиһабетдин Мәрҗани, Шиһабетдин хәзрәт ул миңа бер үрнәк шәхс. Минем бар иде Әхмәт Зәки хәзрәт, Талгат Таҗетдин, әлбәттә Мәрҗани һәм аның варисларын, ул ничек эшләгән, ул ничек яшәгән монда, ул нәрсә тырышкан, әлбәттә ул бик галим кеше булган. Әлбәттә минем галимлегем ул хәтле түгел, әлбәттә, әмма ләкин ул эшләгән эшләрне, менә бу биналарны төзеп, мәчетне алып бару, мәдрәсәне, яшьләргә ярдәм итү, менә бу фондлар төзеп, яшь-үсмерләргә, балалар бакчасы булсынмы, студентларыбыз белән шәкертләргә ярдәм итү ягыннан мин менә бу Шиһабетдин Мәрҗани нәрсә эшләгән бар. Шулай китапларда бастырабыз, китапларда тәрҗемә итәбез. Эшлекле сөйләшү Татарстан Фәннәр академиясенең Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты әһелләре белән берлектә оештырылган. Белгәнегезчә инде менә бу улпат галимнәр, алар ниндидер бушлыкта барлыкка килмиләр. Аларның гаиләләре була, ата-аналары, остазлары була, һәм шәкертләре була. Һәм алар аралашып, фикерләшеп, бергә яшәгән мөхитне аңламасак, без шулай ук Мәрҗанины чын мәгънәдә аның фикерләрен, карашларын аңлый алмыйбыз. Шуңа күрә инде без бу мәҗлестә Мәрҗанинең тормышын да, аның фикерләрен дә төрле яктан күрсәтергә тырыштык. Тормышы һәм иҗаты белән үзен фәлсәфәче, тарихчы, дини ислахчы, мәгърифәтче итеп, алай гына да түгел, этнограф һәм археограф та, шәрқият галиме һәм мөгаллим дә итеп танытты. Әмма әлегәчә Мәрҗанине тулысынча ачып бетергәнебез юк дип белдерде Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин. Мисал өчен, Вафитул Әсләф китабы кул язма буларак КФУ университетыбызда булса, Ирсика дигән оешма аны хәзер эшләп бетерәләр. Иншалла 6 айдан соң басмага бирәләр. Шуннан соң гына ул безнең кулыбызга ләксә, аны өйрәнә алабыз дигән сүз. Кайбер башка кул язмалары да бар. Аннан соң гарап телендә дә язылган китаплар, кызганычка каршы безнең халкыбыз аның фикерләре белән таныш түгел. Шуңа күрә аның фикерләре, китаплары укытылырга тиеш һәм иншалла аны өйрәнеп аңлатсак бик әйбәт була, чөнки Мәрҗани Шиһаб нәрсә дигән сүз ул урысча метеор бит була, йолдыз, халкыбызның йолдызы. Мәрҗани хәзрәтләрнең исемен мәңгеләштерү максатыннан шактый эзлекле эш алып барыла. Һәйкәле ачылды, аңа багышланган ел игълан ителде. Махсус фильмнар әзерләнде. Әйтик, Шиһаб хәзрәт документаль фильмы замана яшьләренә Мәрҗанине яшьләрчә аңлатырга алынган адым. Минем өчен әлбәттә ул шундый бик кыю кеше булган. Мин мәсәлән бер тапкыр барган идем яшьләргә, теге бөтенләй инде 20 яшьлек кешеләргә әйтәм, менә күз алдына китерегез, сез яшисез 19 чагасы уртасында, һәм сез әйтәсез, мәсәлән, фотография ясарга ярый бәйме дип, фотография ясарга ярый дип, һәм юк, аттай фотография ул нидер бер харам дип тыелган әйбер дип уйлана, ләкин син менә үз фикереңә ышанып, аны дәлиллисең дә үзең фотога төшәсең, һәм хәзер әлбәттә бик дөрес теге авыртуга әйтергә, мәсәлән, Мәрҗани безнең теге алдынгы дин белгече, анда философ, богослов һәм фәлән, әмма сез аны 19 гасырда яклап карагыз, әмма һәм мин гадәттә мәсәлән туристларга сөйлим инде, әлбәттә аның Юнусов белән каршылыкларын, әлбәттә бу бит кызык, әлбәттә әмма теге дин белгече белән инде сәүдәгәрнең теге шундый бу районда яшәгән алдынгы сәүдәгәрнең берсенә каршы чыгу шулай кыюлык булган ул. Һәм минемчә менә мондый кешеләр безгә хәзер вакытта җитмәй, әмма Әлеге сөйләшү Мәрҗанигә багышланган вәгазьләр артуга да бер этәргеч. Казан мәчетләреннән махсус чакырылган хәзрәтләр өчен мәгълүмат җитәрлек. Шушы шәхес аның күп кырлы фикере, кайсысы дини яктан да, шул ук вакытта балаларга һәм дә яшьләргә, яшь-үсмерләргә дәрес бирү ягыннан да
татар милләтенә яңа шәхесләрне тәрбияләү ягындан, шулай ук инде әлбәттә сәламәтлек ягындан да ул безгә үрнәк булып тора. Түгәрәк өстәл барышында тәкъдимнәр дә кабул ителде. Киләчәктә Мансур хәзрәт Җәләлетдиновның Мәрҗани яшәгән йортны музей итәргә нияте бар. Мөршидә Җиһан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.